Нәҗейнең матур июнь айларында яңгырлы көндә редакция коллективы белән Яңа Ыргада балык бистәсе районында кунакта әле без. Күргәнегезчә, каршыбызда Габдрәхим һәм аның күптәнге гаилә дуслары, якын дуслары Наилә апа. Танышыйк әле Габдрәхим, Наилә апа, сөйләгез әле үзегезнең танышу, аралаша башлавыгызның тарихын, кайчаннан, ничек сөйләшеп киттегез, ничек танышып киттегез, Габдрәхим, син монда кайчан кайта башладың? Мин Курай радиосында эшлим бит 20 ел. Һәм шунда шушы авылдан, шу телефоннан Фатих бабай шалтыратты. Наиләнең әтисе. Һәм Курайга шалтыратты. Без аның белән шулай сөйләшеп киттек. Фәлән-тәгән хезмәттән. Соңыннан бу миңа әйтә, кайт монда ди. Бу ничек кич көне иде. Кыш көне, төн бит инде, кыш көне. Шунда tün boşluğuna. Hem ben edem avtobus kaçamı yok diye. Ben nişek kaçamısın. Taksici veren mi sana diye. Taksi bilen tege Naile'nin apası Firdevs etmişti. Keyim. Kayttım da düştüm. Onda kayttım. Ben indi bu yıl 2009'da kayttım. 11. yıl gitti. Şu an şu gaile bilen 11 yıl. Benim indi bu tuğanlarım kebek. Bu Sizin gaile kişkine түгел бит инде, Наилә апа. Улыгыз да бар дип беләм. Сөйләп алыңыз инде безгә турында да. Ne söyleyeyim inде, ne söyleyeyim inде. Dayı arkasıyım bulgansın şöyle bir zamanda. Ничә ел эшләдегез колхозда? 18 yıl. Хәзер пенсияда. Пенсияда хәзер. 50 yaştan пенсияга чыктым. Бу менә бу йорт бик матур, шундай чиста күркәм иегез, бу төп нигезме, үз йортыгызмы? Төп нигез түгел. Совхоз биргән үй бу. Шуннан ничә ел яшибез инде без хәзер. Газлар кергән, сулар кергән. Сулар бар. Габдрәхим, рәхәтме авылдашым сиңа? Рәхәт. Минем бит инде авыр хәлләрем булып алды. Шуңа күрә бер шигырьне Хәсән Туфанның сөйләп китәсем килә. Шушы авыр хәлләрдә әз кеше кала икән синең янда. Кешеләр менә йөрибез бит инде. О, дусларым күп минем дип китәләр. Берничә кеше генә калды. Һәм шушы вакытларда минем исемә төште. Менә мин әле аны бөтен йөрәгем белән аңлыйм бу шигырьне. Лек аңламаганмын. Аның өчен миңа Аллаһ Тәгалә шушы авырлыкны бирергә тиеш булган. Мин шөкранә кылам. Аллаһ Тәгалә әйтә, нинди генә авырлыкка да шөкранә кылагыз, газабым каты ди. Мин куркам шуннан. Бирде дөнья кирәкне. Җыламаска өйрәтте. Кайсыгызның кулы җылы, бәйлисе бар йөрәкне. Менә шушы Хәсән Туфанның шигыре. Хәсән Туфанны атарга алып китәләр. Лек Советлар вакытында шундай бер була, менә алып китәләр атарга. Коридор буенча барасың, менә син үләргә тиеш. Ике кеше белән баралар алар. Китә, барасың, күз аңа китерегез. Хәзер сиңа атып бетерәләр, шу коридордан барасың, кичкенә коридор. Һәм коридорның кырыена барып җитә Хәсән Туфан. Моны атмыйлар. Бу шунда үкереп җылый башлый. Һәм төрмәгә, каторгага, ялгышмасам 10 ел, каторгага килеп керә, Алла сакласын. Анда бандитлар белән утырга туры килә. Һәм шунда куркып кала, кырыйда гына утыра, нишләргә белми. Бер шушы төрмәнең башлыгы шундагы бандит егет әйтә. Без сине беләбез, син Хәсән Туфан, куркма. Нинди йомышың бар ди. Егетләр менә кагаз һәм каләм кирәк. Яза башлый. Менә мин шуны сиздем шушы көннәрдә. Минем бармакларым сау сәламәт түгел әлегә. Әлхәмдүлилләh дип әйтәм мин. Ырламыйм. Алар булыр дип ышанам. Кешенең миңа медсестра әйтте, шушы сүзләр мине күтәрде. Надежда умирает последней. Язганда мин яшим. Хәзер минем бармакларым белән шундый язасым килә. Мин язганда шушы дөньяны унутам. Kitap okuyanda. Min ide 10'şar kitap okuyduğum bir yolla.
Туфан Меңөлин оқимын, анары Батулла көшем, анары Бальзакны оқимын. Мен шушы оқығанда, һәм язғанда ешім сен кемен, қайбір кіші өсе, мен аннетіп әйтуім түгіл, трактор астында, әмін өстен китап ішінде. Мен китап керек, оқырға керек. Найля Гераева әйткені, мен уақытта аңламадым. Ол, әлбетте, қайда Русия сүйеші. Я на сцене живу, а в жизни существую. Яғни тұрмышты сахна яши, тұрмышты просто тіріклік қыла. Шоң көре, Наиләгә Аллаһ рәхмәт етсен, миңа әйттеләр, мин соңгы сулышыма хәтле Наиләне торырга тиештем, шу гаиләне. Иң авыр вакытта миңа ярдәм кулы суздылар. Һәм акчарлы кызлары һәм егетләре дип әйтәм. Сезгә барыгыз да керә. Аллаһ рәхмәт етсен. Без та кыямәт, шунда Тукайның сүзе бар, та дигән сүз, кадәр, кыямәткә кадәр. Бергә эшләсәк иде. Мен шундай теләктә калам. Син Наилә апаны кишләрендә шундай фәлсәфи уйлануларың белән күңелен кузгата торгансыңдыр. Әйме Наилә апа? Күп сөйләшәме безнең Габдрәхим? Бигәйбәт бит инде яшкәч. Күңелле. Күңелдеме? Күңелләң белән шунда рәхәт. Нәрсәләр сөйләй? Сөйлә инде. Рәхәт аңым белән.